Bir uyadan ışıp çıqqan kış balaları sıman mektep yılları uzgaş sınıftaşlar tarala. Менә бүген Кабат Яңамастак авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рызван ва Файла Фатих кызына багышланган котлау сәламе килде. Бүген безнең иң кадерле сыйныфташыбызның туган көне. Файла Яңамастак авылында 1962 елның 20 февралендә бик бәхетле, бик зирекле бала булып дөньяга килде. Гаиләдә төпчек булса да, безгә сыйныфташларына өлкән дус булды. Без Файла белән 10 ел укыдык, 10 ел сабакташлар булдык. Аның белән серләшеп, киңәшеп һәм көйләшеп тә була иде. Мәктәпне укып бетереп, барчабыз да төрле якка таралыштык. Еллар үтеп, без анарга дигән җылылыкны онытмадык, дуслашып, аралашып торабыз. Яңамастак авылында күбебезнең туган йортлары калмады. Шуңа карамастан, Файла безне сагынып каршы алып кунак итә, сый-хөрмәтен күрсәтә. Безнең туган көннәрне оештыра, күрешү кичләрен барлый. Ул безнең иң якын киңәшчебез. Без Файланы хөрмәт итеп яратабыз. Шул туган көнендә барча яхшы теләкләрне телибез. Файла безгә генә түгел, район күләмендә дә бик дәрәҗәле иптәш, ягымлы дус. Кадерле без, тормышың тулы мәгънәле. Без сиңа ихластан язган һәр көннән тәм һәм ям табып яшәргә телибез. Иң мөһиме, әлбәттә, саулыкка төренеп яшә. Чөнки саулыктан да кадерлерәк зат юк бу дөньяда. Безнең дуслык мөнәсәбәтләре дә өзелмәсен. Син безнең өчен хөрмәт ителгән дус кына түгел, туган сыман бик якын кеше. Туган көн җитте, дустыбыз. Уф диеп уфтанма әле. Кайда калды яшьлегем дип борылып карама әле. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе. Гөрләтеп дәртле килеш тик яшисе дә яшисе. Ниләр телик туган көнгә, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар, бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. Шушы яшь безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында котлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кышабыз. Хөрмәтле Файла Фатиховна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип